Әдәм баласы бу дөньяга аяк баскан көннән башлап тормышта үз сукмагын сала. Турымы ул сукмак бормалы-сырмалымы, анысы инде кешенең үзеннән тора. Һәм аны әйләндереп алган мөхиттән тора. Менә без йөргән сукмаклар, без салган сукмаклар нинди булуын белер өчен без балаларыбызда үзебезнең туган якка карата горурлык уятырга тиешбез. Үзебезнең туган як язучыларын, шагыйрьләрен, композиторларын белергә тиешбез. Бүгенге кичәбезнең максаты 20 май көнне Ринат абый Габайдуллинга 70 яшь тулды. Мин бу эшне инде күптән ниятләп йөри идем. Менә шушындый дата булгач инде шушлай зурлап үткәрәсем килде. Укучылар ни әйтсәң дә барыбер дә әле туган як төбәге тарихын әзрәп беләләр, чөнки ул безнең мәктәп программасында бөтенләй юк диярлек. Һәм менә безнең бурычыбыз инде татар теле туган тел укытучыларының төп бурычы миңа калса нәкъ менә шушы булырга тиештер. Ринат абыйның 2 оныгы Әдилә 10 класста, Камил 7 класста, минем үземнең укучыларым ул. Мин аларга караган саен Ринат абыйны искә алам. Ул безнең яшьлек, мин аның белән бергә эшләдем. Шәхсән якыннан беләм Ринат абыйны. Һәм бик хөрмәтле укытучыбыз Алсу Ринатовна, Ринат Габайдуллинның кызы бездә эшли. Бик хөрмәтле укытучы. Шушы кичә барышында семья сына кагылышлы материаллар җыелды, аның эшчәнлеге, Сердеш ансамбленең башланып китүе турында сүз булды. Һәм 200-гә якын җырлар авторы булган Ринат абыйны алга таба инде үзебезнең менә шушы мәктәп планына кертеп, ел саен искә алып үткәребез дигән өметтә калабыз.